Арулар карандашлар, мин Олы Шүрнәк авылында туып үскән егет, хәзер пенсиядә инде, Владимир Кузнецов. Менә өйдә заниматься итәбез хозяйство белән, үзебезнең хозяйство белән әкрен генә. Әти минем элеккедән элеккеге бик данлыклы плотник булган, 16 яшьтә эшли башлаган, без дүрт бала булган. Минем үзем дә ике бала, биш внук, биш внук гел кайталар, атларда йөрергә, нитәргә яраталар, бабай, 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 гел бабай. Менә буш вакытларында заниматься итә башладым дуга, дуга бөгәргә элеккеге. Элеккеге дуганы бүгенге көннәр тирескә тыкканнар да, салганнар да, пешергәннәр или кайнар су белән пешереп бөккәннәр. Хәзер современный ясыйлар. Менә лебедканы ясадык, специально КАМАЗка лебедканы ясадык. Бу КАМАЗның запасный тәгәрмәч күтәреп торган механизмы. Шуңа трос эләктереп, трос эләктереп лебедкадан инде җылытмыйча гына Җылытмыйча гына фиксер итеп, булып кына җибәрергә чүт кенә. Менә трос, трос белән эләктерәбез әкрен генә, матурлап кына. Все, булды. Обычно, обычно ясыйлар инде дуганы бөгелә карамадан, карамадан, имәннән. Но мин материал, подручный материал алмагачын, та просто ничек механизм эшләгәнне күрсәтәм сезгә нидән генә. Ну, каен агачыннан бөгеп кенә. Фиксер итәбез. Сынмасын өчен без фиксер итеп барабыз, клин ясап. Әкрен генә тарттырабыз. Тарттырган саен, тарттырган бөггән саен без аны фиксер итәбез. Менә шулай әкрен генә ул бөгеп китә аны. Бөгеп китә. Сынып китмәсен өчен тарттырганнан соң фиксация. Менә монда безнең фиксация бар специально. Фиксация. Менә бу борылганнан соң фиксер итәбез. Менә хәзер карарсыз фиксацияне. Заготовканы ясыйлар май, июнь айларында ясыйлар. Бөгәбез, бөккәннән соң җәй буе кибә хәлек. Кыш көне кайрамыйча, кайрысын алмыйча, кайрысын аннары алабыз да эшкәртә башлыйбыз. Видите, әкренге бүлә шул. Монда фиксация, фиксация килеп китми инде. Фиксация бара. Менә фиксация булды. Фиксация булганнан соң фиксация булды, ул җитә корагач. Фиксер итәбез. Булмады әле. Агач җылы чагында, соклы чагында, май, июнь айларында карама. Бик нык агач, матур, әйбәт бөгелә. Менә шулай, мен дальше инде. И киптергәч инде кәчен ана кыш көне кыш көне эшкәртәбез. Потом коры агач, коры агач буласына. Менә фиксер итәбез. Фиксер иттек. Фиксер иткәннән соң лебедканы монда фиксация бар. Специаль фиксация. Тарттырабыз да, ычкындырабыз, бушатабыз. Кире җибәрәбез. Кире җибәрдек. Кире җибәргәчен дальше эшләр өчен кире алып фиксацияне кире борабыз. Кире борабыз. Фиксировать ителгән. А я чуть-чуть Миңа таба, миңа таба, миңа таба. Кире борабыз да уже кире фиксер итәбез. Икенче дверцага. И шулай итеп, полностью бөгеп, бөгелгәннән соң, аннары специально бар клин, чтобы дуга матур бөгелсен өчен, изгибы, изгиб дип атала инде бөгелешнең дуганың, чтобы матур чиста бөгелсен өчен, менә шулай матурлап тигез булсын өчен, тигез булсын өчен без аны клин белән сугып кыстырып барабыз каждый дигән. Менә шулай клин белән сугып кыстырып барабыз тикшер итеп. Бөгелгәннән соң дуга тора 2 сәгать. 2 сәгатьтән соң аны снимать итәбез. Снимать иткәннән соң специальный чыбыклар бар. Мин ясап куйган алдан чыбык. Чыбык белән дуга бөгелеп килгәчен, форма салгасын, чыбык белән эләктереп фиксир итеп куябыз дуга полностью бөгелгәчен. Әйе, ике башын эләктереп куябыз. Все. Клиннан алабыз, ул, ул чыга. Чыккачын алып куябыз да көнгә ике дуга бөгелә була. Артыгы булмый бөгеп. Җәй буе кибә ул менә. Июнь, июль, Август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрьдә мин аны эшкәртә башлыйм. Кайры снимать итәм, кайрыйм специально минем тегендә бар инде, напильник белән. Тигезлибез, тигезлибез. Ну, заказлар буенча эшлим. Менә бу бәләкәй дугаларны ясыйм, специаль заказ буенча. Бәләкәй атка пониларга. Җиңел дуга, зуррак дугаларны ясыйм рысакларга. И жуанрак материалдан ясыйбыз тяжеловоз. Йөк ташырга. Йөк ташырга. И иярләр белән дә заниматься итәм. Иярләр, ана иске иярләр тегендә алып килмәдем инде. Иярләр, иске иярләр тегендә күп. Аларны восстанавливать итәм. Менә иске иярләрне чыгарып аталар инде. Ул все, не подлежит ремонту. Ну, дальше использовать алмыйлар. Мин аны алам полностью. Сорный шикелле. Тегәм. Алып буйым полностью, менә шулай итеп ясап. И шундый хәлләргә китерәм. Менә дугалар, әниләр бар, ерләр, ерләр бар, төрле, төрле, төрле ерләр бар. Менә бу прогулочный. Менә бу прогулочный ер дип атала. Прогулочный специально по заказу әйттеләр. Бу ер конкурный ер дип атала. Сикерик атлар конкур бар яртысы. Конкурный. Монысы подник, амортизатор теге йомшак булсын ат сыртына салырга. Монысы как казахцы пастушки, аны ясыйлар инде. Орловский специально. А бу дуларга барганда монысы атала подушка дип. Обычно моны ничек дөрес әйткәндә хатын кызлар утырып йөриләр моңа. Специально ясалган монда тыгып әнә куела, уйнамай куела да бәйләп куела. И кресло шикелле бик йомшак. Йомшак. Аның өчен. Дигәннәр төрле-төрле нокталар боларны үзем тегәм машинка белән. Ну, кольцолар ниләрен алам инде магазиннан алам аларны. Монысы шлия, атка полностью киеп торган шлия. Ну, төрле ниләр бар инде. Монысы выездной, сабан туйларда киеп йөрим. Йөгән, узда. Йөгән дип атала, выездной. Йөгән атның башына китә, башта. Монысы җитәкләп йөри торган, специально җитәкләп йөри торган нокта. Недоуздок. Значит, недоуздал, алдына китмәгән дип атала. Недоуздок. Бу төрле-төрле йөгәннәр, выездной йөгәннәр. Монысы простой дилбегә инде, бу рабочий дилбегә дип атала. Ә болар инде, болар ни? Болар выездной. Выездной. Специально выездной. Хомутлар тоже төрле-төрле размерында бар. Менә первый размер, второй размер, менә третий размер. Выезднойлар булалар ни белән? Эчендә кожа белән була. Ә просто рабочий өйләрендә хомутлар, алар булар ни белән? Киез белән булалар. Рысакка нечкәрәк, рабочий атка тяжело асларга нигерәк, объем бит зуррак инде аның муены, что кереп утырсын по размерам, үлчәп итеп. Специально сабан туйларда бала-чага ката итә дим мин. Әнә ана ни бар минем менә, двухколка дип атала. Менә моның белән эшкә йөрдек. Эшкә йөрдем двухколка белән. Главный ветврач булып эшләде Иван, Иван Никитич Курицын. Менә инде главный врач города, района. Ул мине өйрәтте инде. Атларны ничек кастерләргә, ничек карарга. Районда бик күп еллар эшләде, бик уважаемый. Специально Сабан туйда балалар йөрткән өчен хәзер бит акча алалар инде. Бер күреп биләләр шуңа әле, бер күреп биләләр шуңа әле. Мин акча алмыйм, мин бесплатно йөртәм, чтобы балалар сөенсеннәр өчен. Юл миңа монда өйдә түгел инде хәзер, күрсәтәм. Велюрдан тегелгән бик матур мин аны гел саклап кына йөртәм. Недоузок, нокта дип атала татарча. Нокта подарить итте. И Сабан туйда специально майданга алып чыгып, мин аны бер дә онытмыйм. Заказ биргәндә ул алар әйтәләр нигә, әнә дуга бит, әнә дуга. Алар алар заказ биргәндә әйтәләр дуганы. Атның монда камыт куела. Камыт куйгачын гуш бит инде монда ике кырыйдан камыт бау диләр. Бирәләр биеклеген, дуганың заказчик бирә, бик күпме биеклеген кирәк. Биеклеген дуга ничек биегрәк, шулай матуррак күренә. И киңлеген по размеру. Әнә бер дә ун, бер итәләр тяжелосларга киңәйтеп, төрле-төрле булалар. Әйтәм, әнә тегеләре вак, ул пониларга. Кайбер әйтә, әнә кыскартырга кирәк. Мин кыскартып кире доделал итәм. Ну, ничек килешә. Атка ничек килешә. Ат асраучылар безнең авылда 19 кеше. 19 кеше. Ха 19 аттан, 19 аттан бар иде. Бер миндә генә калды. Атлар юк авылда. Яшьләр китәләр. Авыл әкренләп, әкренләп, әкренләп картая. Атлар юк. Менә участковый эшләгәндә, юллар булмаганда, минем кияү рәис белән, Камалов белән юридик постоянно атланабыз да, чыгып китәбез Курсалга. 17 авыл, җитеп булмый бит. Юл юк, машина бирмиләр. Ха участковыйлар. Машинасы 100 метр да бармыйлар. Ә безгә менә әйтәләр, менә барырга кирәк Атязга. Юл юк анда, трактор да юл төзәтә алмый. Ат катланабыз да, или егә, или чана белән, или яз пешерә чана шул двухколканы җигәдек тә, утырабыз да китәдек. Специально бер рәхмәт әйтәсе килә әле аңа. Фазыл Ахмеда Мурта бик молодец әйбәт, ни, хозяин. Атларны ул гына ярата. Әнә аны атлары бүлеп алган, ну, нитә инде, ярата әнә кешенең, если урыс әйткән, если душа лежит, она лежит. Аның бар ул төрле-төрле ниләр, миңа да килеп китә ул. Төрле-төрле перләмәгә айгырлар, апкат дип сураннар үрчетә, атлары бик ярата ул. Единственный бер муртта, хәзер зур хозяйство калды муртта. Только Ахметов Фазылда. Бүтән юк, бүтән юк монда. Без дүрт бала бәләкәйдән э, бакча, э, басу караучы булып эшләдем, бәләкәй чагында атланып. Көтүне озата дим, кире каршы барып карап алып атам көтүне. Аннары чүмәлә тарттырга йөри башладык. Бәләкәй чагында сөткә зур үскәчен китте, төш атсытның бөгәсен хәзер син җегет, төш. Аннан конный грабльга дип, конный грабльга утыртып йөри башладылар. Конный грабль печән җыя башладык. Шулай әнә каткачын аннары транспорт булмагачын ябыштык ат белән йөрергә авыллар хозяйство буенча. Бар минем төрле-төрле матур пеги-пеги Алла алмачуар атлар шундый бар. Әкренләп-әкренләп бетте инде, сатып нитеп тегеләй болай тормыш заставляет. Менә хәзер полностью койма тотып, внуклар кайталар, бабай, бабай, әйдә атта йөр дип, полностью койма тоттык. Загон ясадык хәзер мин сезгә күрсәтермен. И ике ат алдык покага. Ике американский рысак алдык та, и орловский рысак алдык. Кабул бер сайгор, бер себия алдык. Менә әкренләп үрчетергә дибез хәзер. Әле бабай, давай пони давай диләр. Нәхәр пони, берәр пони алырга дип тә уйлыйбыз әле. Аларга кызык бит. Атлана да әйләнеп чыгып киләләр. О, все, очередька басалар. Бу станны мин материаллар ниләр җыйдым, бу станны ясадык нигә? Минем иптәш малай бар, Сергей Катачев. Аны белән гел бергә йөрдек. Э, Казанга күчеп киткәчен, әйтте, давай, говорит, ясап бетерәбез дә, говорит, калсын синдә, говорит, продолжай. Мин генә уже Казанга алып китеп балконга куя алмыйм, диде. Китте Казанга, бу станок миндә калды. Икәү бергә ясап бетердек. Ә икенче бу станнарын ансын, монысын, монысын үзем ясаган идем. Аныкы зуррак, киңрәк. Дуган бөгелеше дуганың монда юк инде ул. Ана, ана монысы бу, әнә киңрәк шикелле генә, өсте киңрәк. Музейга забрали аны. Не. Дугаларны заказ әйтәләр, сорыйлар, ничек куя аласың, куя аласың, теге чагында делегат килде, син кая аласың, ничек сатып аласың, каян икән. Ул бит урманда үсми, урманда үсми ул. Кайда болото, кайда җылга бар, үзәннәрдә. Барасың, аны бит турыны сайлап алырга кирәк. Барасың, карыйсың, бик матур янына килеп басасың, кәкре. Үзе дуга уже матур булып чыкмый. Матур булып чыкмый. Шуның өчен бик озак вакыт кирәк, эзләп йөрергә кирәк. Иртә белән әле аны черки ни чыдап булмый. Гел болото күл кайда, анда күл янында шулай була инде. Специально прогулочный ер, ер заказ. По номер как раз ана атка, атка, каждый атка арысакларның холкага заказ белән заказ әйттек. Малай заказ әйтте инде, алып кайттылар. Специально прогулочный ер дип атала. Ике яшьлек, не, спокойный. Бу подбрюшник с тремя астан специально ярны тотып тора икәү. Хәзер конкурларны современный Хәзер икәү түгел, бер беләнгә чыга киң, бер белән чыгара башлалар. Мин аны күрсәткән идем, сезне игътибар белән караган булсагыз. Специально атка җиткәчен селкетеп карыйбыз, утырды. Холкасына специально. Если алга или артка китсә, атның йөргәндә, менә бу лопатка вверх сейчас. Менә монда бәргә тиеш түгел. Монда берсе мозоль натирает. Менә монысы специально атка куела. Куела вот нагрудник, специально була куела, эләктерелеп, чтобы ияр, ияр тауга менгәндә, тауга менгәндә, артка китергә тиеш түгел нагрузка. Ияр шумасын өчен, артка шумасын өчен. Специально рестайлинг. Рестайлинг. Бу атны инде өйрәтелгән и, өйрәтелгән и. Бу атны без алсыздык. Нигә? Ана княгиня тегесенең сестрасына, потому что киленнәр балалар йөри алмыйлар, йөри алмадылар. Бик резвый. Юк, ние. Кабула бар ие. Кабулдан алыштырдык, ул бик резвый. Бик резвый булгач, менә алыштырдык спокойныйга. Менә пещера монысы все. Менә моннан алдыннан килеп карарга может, менә шулай тора ул алдан. Монысын тагын кыскартырга можно әзрәк. Регулировать инде карап. Атны. Менә уже тауга нигә менгәндә тарткач иярне артка җибәрми. Артка җибәрми. Менә монысы подход итеп атала инде. Менә шулай арттан монысы арттан эләгә. Стальник. Спокойно, спокойно. Спокойно, мой хорошенький, спокойно. Все, булды. Бу последнийга. Самый соңгы киртәбез инде. Йөгәнне киртәбез. Нидән кайтканда бер бабай туктатты мине юлда. Туктатты да ни ди, улым кая барасың, мәктәп шунәккә ди. Мин ди Дөмгә кайтам ди, алып кайтмассың микән ди. Мәктәп мин бит үзем утырып кайтмыйм мәктәп. Утырып да кайтам, алып кайттым да монда кадәр соң хәл итимме? Юк, җәяү генә кайтам инде дәрсе ди. Авыллар бетәләр икән ди, әкренәяләр икән ди, халык кими икән, яшьләр авылда калмыйлар икән ди, эш юк икән ди. Менә сөйләшеп киттек тә ат турында. Ни ди? Әй ди, туганай ди, ул ди, менә авылга кергәндә ди, айгыр кешнәп торса ди, авыл бөтенләй икән, авыл яши икән әле дип әйтәләр ди. Шуның өчен нәрсә әйтә икән? Атларны яратырга кирәк, сөяргә кирәк. Кем атны ярата, сөя, аның душасы мягкий була диләр инде.